Эксподагы Россия ислам дөньясы халыкара форумы барган залларның берсендә янгын чыга һәм кисәтү җайланмасы эшли башлый. Кешеләрне бер-бер артлы өч ишектән чыгаралар. Тиз арада янгын сөндерүчеләр дә килеп җитә. Алар утка каршы көрәшергә һәм бинадан чыга алмый калган 10 кешене коткарырга тиеш. Кемдер пешкән, төтенгә тончыгучылар бар, кайберәүләргә психолог ярдәме кирәк. Бу урынга берничә ашыгыч ярдәм машинасы чакыртылган. Барлык хезмәтләрнең дистәләгән техникасы җәлеп ителгән. Пожар чыккач, тиз ярдәм күрсәтер өчен учение 44 кеше килде учениегә. Скорая помощьтан 2 бригада медицина катастроф. Аларны аппараттагы РКБга тәннекен ожоговый центрга. Янгын чыгуы турында сигнал бирелгәннән соң сәгатькә якын вакыт узды. Шушы вакыт аралыгында кешеләрне бинадан чыгарып, зыян күрүчеләргә медицина ярдәме күрсәтеп өлгерделәр. Беренче объекттагы персонал дөрес эшләрне алып барырга тиешләр действиялар дип әйтгәндә, беренче кешеләрне чыгарга эвакуация. Икенчесе инде пожармы, янгын килеп чыкса, безнең реагирование, без ничек эшләргә тиеш, кая килеп чыккан, ничек реагировать итәргә, нихәл кеше кирәк. Шул вопросларны шушы учениеларда шул эшләрне бүген алып барабыз. Казан форум киләсе атнада 18-19 майда узачак. Әлегә әзерлек бара, өстәмә мәйданчыклар ясыйлар. Форум ислам илләре белән сәүдә, икътисади, фәнни, социаль һәм мәдәни элемтәләрне ныгытырга ярдәм итәчәк. Мероприятие вышло на федеральный уровень. Форум федераль дәрәҗәдә уза. Көненә 15 мең кешене кабул итәчәкбез. Делегатларның саны узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Бу бик киң колачлы форум булачак. Әлеге чарага 65 илдән киләчәкләр, иминлек таләпләре дә көчәйтелә. Форум барышында барлык җаваплы хезмәтләр дә тәүлек дәвамында кизү торачак. Инзилә Хөсәенова, Алмаз Заетдинов, Яңа Гасыр каналы.